Hayırlı ertə Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Аксубайда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге көне уңаеннан Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенең күчмә киңәшмәсе уздырылды. Онда Кама аръягының 10 районы Аксубай, Әлки, Алексеевский, Чистай, Нурлат, Яңашишмә, Ширмешән, Спас, Лаеш, Әгәрҗи районнары башлыклары, Мәгариф идарәсе җитәкчеләре катнашты. Эшлекле очрашу Иске Карамәт авылында Хәсән Туфан музей йортыннан башланды. Татарстанның дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җитәкчелегендә киңәшмәдә катнашучылар район үзәгендә эшләүче балалар бакчасы, район мәдәният йорты, урта гомуми белем бирү мәктәбе, техникум эше белән танышты. Менә сезгә кичә комиссия оештырып, бүген нәтиҗә кирәк инде сезгә. Мин бит журналист түгел. Әле сез дә бит халык күңеленә тиз генә үтеп кера алмыйсыз, шулай бит. Шуңа күрә нәтиҗәне көтәргә кирәк вакыт үтеп. Без тик тормыйбыз. Әйткәнемчә, бик күп чаралар менә ул шушы рухи бушлыкны тутыру мәсьәләсендә телгә кызыксыну уяту буенча бик күп чаралар үткәрергә җыенабыз. Һәм инде аларның кайберләре игълан ителде, кайберләре буенча әзерлек эшләре бара. Менә алар берникадәр шу җанлануны без киләсе елга чыккач сизәрбез дип уйлыйм. Аның өстенә бит әле менә бигрәк тә белем бирү мәсьәләсендә милли мәктәпләрдә аларның матди мөмкинлекләрен яңа инновацион методлар куллану мөмкинлекләрен арттыру буенча чаралар күрәсе бар. Анда да менә республикабызның зур компаниялары мөрәҗәгатьләргә уңай җавап бирәләр һәм алар белән дә без хайран мәсьәләләрне чишәрбез дип уйлыйм мин. Аксубайда үткәрелгән күчмә киңәшмәнең барышы, нәтиҗәләре хакында тулырак мәгълүматны 8 декабрь яңалыклар чыгарылышында хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның махсус репортажында карый аласыз. Башка темаларга күчәбез. Россия президенты указы белән 2020 ел Хәтер һәм дан елы буларак игълан ителгән иде. Илдә 6-нчы тапкыр билгесез солдат көне дә билгеләп үтелә. Шул уңайдан Арчада Хәтер дәресе узды. Ватан азатлыгы өчен гомерләрен курбан иткән билгесез каһарманнарны искә алдылар. Тандана мәңгелек ут каршына чәчәкләр салудан башланды. Районның туган як музеенда Хәтер дәресе үткәрелде. Арча районыннан Бөек Ватан сугышына 25 меңнән артык кеше киткән. 14 меңе мәңгелеккә яу кырында ятып калган. 11 мең якташыбыз сугышта хәбәрсез югалган. Музейда алар турында кыйммәтле экспонатлар саклана. Алар тулыланып тора. Безнең бүгенге көндә аларның берсеннән онтырга хакыбыз юк. Безнең бүгенге көндә илебездә, районыбызда, менә республикабызда бик күп шушындый чаралар бар. Без инде аны үзебезнең район буенча да музейда да эшләячәкбез, балалар мәктәпләрдә балаларыбызны аңлатачакбыз, онлайн форматта да үткәрәчәкбез. Шуңа күрә бик зур рәхмәт менә сезгә дә килгәнегез өчен бу чараларны күрсәтергә инде. Һәм әлбәттә бүген башланып кына китте. Без бу эшләрне эшләячәкбез. Гражданнарны туры эфирда кабул итүдә ата-аналарны борчыган мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Иң зур проблема балалар бакчаларында урыннар җитмәү. Балаларны вакытлыча урнаштыру өчен буш урыннар булган учреждениеләрдән тәкъдимнәр кабул итәләр. Ата-аналарны дистанцион укыту мөмкинлеге дә кызыксындыра. Әлеге укытуның бу формасына күчү планлаштырылмый. Барлык укучылар да кайнар ризык белән тәэмин ителгән. Мәгариф учреждениеләрендә хәл тотрыклы булса да авыр дип билгеләп үттеләр Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре. Яңа уку елында 1-нче сыйныфка баручылардан гаризалар 1 апрельдә кабул ителә башлый һәм 30 июньгә кадәр дәвам итә. Мәктәп укучылары кышкы каникулларга вакытыннан алда китмәячәк. Гомумән, сораулар төрле иде. Дистанцион укуга күчү мәсьәләләре күтәрелде. Дәреслек мәсьәләләре дә, эш дәфтәрләре турында да күтәрелде. Аннан соң балалар бакчаларында тәрбиячеләрнең, кеше тәрбиячеләренең җитмәве, аларның хезмәт хакының әз булуы кеше тәрбиячеләренең, аннары кайбер яшьләрнең эштән тиз туюлары һәм арып китүләре турында сораулар күтәрелде. Гомумән җәмәгатьчелекне, әти-әниләрне мәктәптә булган бөтен проблема борчый. Бүген Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының кече залында «Хуш авылым» спектакленең премьерасы була. Спектакльнең авторы һәм режиссеры Айдар Җаббаров спектакльдә авыл тормышына бәйле проблемалар, низаклар, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр һәм аларның шишелү юллары чагылыш тапкан. Спектакль шулай ук шимбә, якшәмбедә, 9 һәм 10 декабрьдә дә күрсәтеләчәк. Спектакльдә бит диалоглар, монологлар гына түгел, интервьюлар гына түгел, тагын
шын барлык вакыйгаларны без театральлаштырып куябыз. Бу спектакльдә булган бүтән өзекләр дә шын барлыклар, шын булган хәлләр. Спектакльне 2 өлешкә бүлдек. Менә бу декабрьдә ала берсә беренче өлеш чыкса, икенче өлеше дәвамы. Ул дәвамы да түгел, ул отдельный үзенә бер ул февральдә чыгачак. Моңнарымны бирдем халкыма. Күренекле композитор Салих Сәйдәшевнең 120 еллыгына багышлап Мәдәният министрлыгы Республика Милли музее шундый исем белән 10 көнлек игълан итте. Кичә композиторның туган көнендә аның Казандагы һәйкәленә чәчәкләр салынды. Офлайн, онлайн режимнарда тантаналы программа тәкъдим ителде. Музейда сәнгатьтә Сәйдәшев образы дигән күргәзмә ачылды. Бүген социаль шелтәрләр аша без кабызган утлар дип исемләнгән онлайн концерт күрсәтелә. Салих Сәйдәшевкә багышланган 10 көнлектә Милли музейда, башкалада, мәдәният йортларында, балалар музыка мәктәпләрендә Биектау районының Үберә авылында композиторның әсәрләре яңгыраячак. Әдәби-музыкаль композицияләре дә күрсәтеләчәк. 16 декабрьдә композиторны искә алу чаралары оештырыла. Алтын Казан беренче татар мюзиклы шулай дип атала. Аның премьерасы 5 һәм 6 декабрьдә Муса Җәлил исемендәге театр сәхнәсендә була. Мюзикл «Үзгәреш җиле» 5 фестивале программасына кертелгән. Исегезгә төшерәбез, «Үзгәреш җиле» фестивале президент Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән 2016 елдан бирле оештырыла. Бу юлы тамашачыларны ниләр көтә? Казанны, якташларны, туган телне яратуны тану. Композитор Эльмир Низамов татар телендәге беренче мюзикл жанрын әнә шулай билгеләгән. Алтын Казан. Әсәрнең исемендә үк халкыбызның күп гасырлык бай тарихи мирасының балкышы чагыла. Яшь композитор өчен аның әсәре опера театрында куелу үзенә бик зур бәхет. Чөнки аның турында бөтен композитор хыяллана. Ә син яшь булганда ул тагын да кызыграк, тагын да кадерлерәк һәм ул сине киләчәк яңа әсәрләргә илһамландыра. Муса Җәлил исемендәге Академия опера һәм балет театрының легендар сәхнәсендә бик күп спектакльләр, бөек шәхесләр танылды. Ә бу театр тормышында зур яңалык. Мюзиклга либреттоны Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис язган. Оештыручылар мюзикл Казанның яраткан визит карточкасына әйләнер дип ышана. Мюзиклны бик яратам. Монда булган вакыйга ул әлбәттә тарихи вакыйга. Коллегаларым Артур Исламов, Айдар Сулейманов, Филюс Кахиров, Алина Шарипжанова, Ирик Фаттахов, Айдар Нургаянов, стрит-джаз коллективы белән, режиссерларыбыз белән, музыкантларыбыз белән бөтенебез бергә бу театрда тарихи вакыйганы эшлибез. Алтын Казан илебез һәм чит ил профессионаллары командасының күркәм иҗат җимеше. Сәхнәдә музыка, бию, компьютер графикасы балкышын, башка сюрпризларны премьерада гына күрергә мөмкин булачак. Алтын Казан минем өчен бик кадерле әсәр, чөнки анардан башланды минем театр белән дуслыгым. Ул минем иң беренче музыкаль театр өчен язылган әсәр. Алтын Казан ул минем диплом эшем иде һәм без менә бергәләп ул вакытта студентлар идек һәм менә хәзер бергәләп үстек. Мюзикл субтитрлар белән үрелеп бара. Хәер, музыка аша мәхәббәтне әйтеп бирү барлык телләрдә бер сүзсездә аңлашыла ул. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Кадрия Мирсәяпова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.